Allah subhanahu ve teala Adam balaсын ышбу dünyada türlü derecede, türlü байлыкта һәм мөмкинлектә яралтты. Күп бәндәләрнең әлбәттә күңелләрендә шушындый бер уй, шушындый бер фикер йөри. Адам баласы бер-берсенең дәрәҗәсенә карап, күршесенең яисә инде якынының малына, милкәтенә карап, яисә инде йортына карап, яисә инде алган машинасына карап, көнләшеп, хөсетләнеп йөрүчеләр дә бар. Әлбәттә, хөсетләнү Аллаһ Раббыбыз сөймәгән гамәлләрнең берсе булып тора. Хөсетләнүне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтте, хөсетлек, кинчелек диде, утынны ничек ашый, изге гамәлләрегезне дә кинчелек шулай ук ашап бетерә диде. Ягъни көнләшү, кинчелек, хөсетләнү буенча Пәйгамбәрбез шушы хадисе аркылы без бәндәләргә аның ярамаганлыгын аңлатты. Әлбәттә, көнләшү, хөсетләнү дөньялыкта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям рөхсәт тә итте. Дөньяда яшәгәндә диде, ике төрле адамнардан көнләшегез диде. Беренчесе әлбәттә Пәйгамбәрбез әйтте, Аллаһу Тәгалә юлында гамәл кылып, гыйбадат кылып, Коръәнне өйрәнеп, шушы Коръәнне, дин гыйлемен башкаларга өйрәтүчедән көнләшегез диде. Икенчесе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, малы, милкәте булып, шушы мал милкәтен изге юлда, кирәкле юлда, изге юл ягъни инде садака бирепме, мәчет төзетепме, юллар төзетепме, Аллаһ юлында сарыф иткән бәндәгә, изгелек эшләп яшәгән, фәкыйр мискиннәргә ярдәм кулы сузып яшәгән бәндәдән диде, көнләшегез диде. Ягъни бу дөньяда яшәгәндә без фақат ике кешедән генә көнләшергә тиешле. Ике төрле кешедән генә көнләшергә тиешле. Беренчесе дин гыйлемен белгән кешеләрдән. Инде икенчесе малы, милкәте, үзенең байлыгы булып, шушы байлыгын Аллаһ юлында сарыф итүче бәндәләрдән көнләшсәк рөхсәт ителә. Инде башка максатларда, ниндидер бер байлыгы булып, милкәте булып, бай булып, йорт төзегән бәндәдән, яисә инде ниндидер бер зур машина алганмы, ниндидер бер дәрәҗәле урында эшләгәнме бәндәләрдән көнләшү кирәкми. Көнләшү кирәкми, әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән фақат сорау кирәк, әй Раббым, миңа да шушындый дәрәҗәләрне насип кыл дип дуа гына кылу кирәк.